Базар экономикасы. Базарда йөргәнегез бармы? Әйе. Бүрек әйбер 5 урында 5 төрле хакка сатыла торган урын базар дип атала. Тик шуны аңлап булмый. Әллә базарда экономика, әллә экономикада базар. Базарда экономика дип әйтеп була булуын, әмма нигә алдакчы экономика? Шуны аңлап булмый. Сәүдәгәр сатып алучыны алдарга маташа. Сатып алучы киресенчә сәүдәгәрне. Сатып алганда бәяләр белән ике якта килешә алмый икән, арбитрга, ягъни бүгенге тел белән әйткәндә, рекетерга мөрәҗәгать итәләр. Тегесе хакны җәһәт төшертә. Алай гына да түгел, сатучыдан да, сатып алучыдан да үзенә өлеш чыгарып төшертә. Базар буйлап йөргәндә таныш сатучылар күргәнегез бармы? Карагыз әле. Әнә бер апа презервативлар сата. Тампакслары да бар. Ул элек укытучы иде. Хәер, эш көннәрендә әле дә укыта. Ял көннәрендә генә презервативлар сата. Дәүләт акчасына гына гаиләне туйдырып булмый. Җитмәсә ире дә алкаш икән. Кубартырга ярамаган шарларны сатмый гына яшәп кара менә. Кайбер мәктәпләрнең укытучылар бүлмәсе үзе базар кебек ди хәзер. Икенчесенә күз салыгыз. Монысы элек гинеколог иде. Хәзер ирләр трусыгы, жвачка һәм башка товарлар белән гаилә бюджетын күтәрә. Элекке милиционер ниләр сата икән? Карыганы, бузгалтер, ишке күлмәк, твикс, марс, хәтта педигри палга кадәр чаклы бар. Менә иң башына хатын-кызлар өчен импорт тун каплаган ир килә. Адымы хәрби кешенекенә охшаган. Дөрес, охшаган гына түгел, ул отставкадагы полковник. 25 ел хезмәт иттергәннәр дә 45-е тулыр-тулмас отставкага озатканнар. Күрәсезме, 20 булып ниндидер егетләр йөри. Бик сәер күренәләр. Алтын тишлеләр, барысы да затлы киемдә. Бик зур урында эшләгән кешеләргә охшаганнар. Исегездәме? Элегерәк район башлыгы һәм сәүдә начальнигы гына шундый киемнәре белән айырылып тора торган иде. Бүген исә башлыктан рекетерны һич айырып булмый. Барысы да бер киемдә. Хәер, алар киим белән генә айырылмый хәзер. Элек кеше талаучыларга да җиңелрәк булгандыр. Чөнки кыйммәт киенүчене таласаң, барыбер эзләп табарлар дип аларга тимәгәндер. Гади крестьян һәм эшчене талый торган булганнар. Аларны таласаң, утыртырлар дип түгел, хәтта эзләрләр дип тә куркасы булмаган. Әйе, бүген мискен рекетерларга да бик авыр. Базар экономикасы баш ватарга мәҗбүр итте. Бер төрле кешедән икенче төрлесен айырыга өйрәтте. Ирене алмаганнары бахырлар утыра-тыра һәм анда өйрәнеп чыга. Ә иренгәннәре, беләсезме, базар экономикасына ничек яраклаша? Обыпка штаттан тыш хезмәткәр булып керә, яисә аларның агентына үрелә. Күрегез әле, рекетерлар артыннан кемнәр йөри? Дөрес, обып хезмәткәрләре һәм участок инспекторлары. Күреп торыгыз, бер сәгать дигәндә тегеләре һәм булары базарны урап чыгалар һәм керемне бергәләп бүләләр. Базар экономикасы бу. Базар экономикасы моны аңларга кирәк. Экономика өлкәсендә дә шул ук базар. Анысын да аңлап кына битергә кирәк. Элеватор директоры бер баржа икмәкне читкә озаткан өчен эшеннән бушатылган һәм башлык белән бүлешкәннән соң икенче урынга директор урынбасары итеп тәгаенләнгән. Шунда ук шофер булып эшләгәне бер капчык бодай белән эләккән. Анысын ашык суд ясап, тегендә бушка эшли торган урынга озатканнар. Сөт заводы директоры 2 миллион сумлык майны читкә сатып җибәргән. Бахырның авылдашы милиция начальнигы икән. Майны машинниклар алып киткән дип эш кузгатканнар да эзләгән булып кыйланалар. Тик эзләмиләр. Ул 2 миллион ничә кешегә бүленгәндер, анысы безгә караңгы. Чирләп китеп, сырхауханәгә эләккәнегез бармы? Юкмы? Сез бик бәхетле кеше. Чөнки җитәрлек акчаң булмаса, сырхауханәгә кереп була, чыгып булмый. Дефицит дарулар өчен махсус сейф тоталар ди.
ул дарулар шулай ук дефицит кешеләргә генә тәти икән. Сейф ашкышын баш врач төнлә дә муенына бәйләп ята диләр. Бу хәлне дә дөрес түгел дип булмый, чөнки күренекле кешеләр өчен айрым телевизорлы, телефонлы, суыткышлы, бәдрәфле палаталар булдырылган. Даруның да тиешлесен җәһәт табалар. Әгәр бүгенге көндә ул дару юк икән, 7 якка 7 вертолет һәм машина дару эзләргә чыгып китә. Ә инде син кады эшчесең икән, бүт добр, даруны үзең эзләп тап та, сатып алып кил. Күренекле кешеләрне дәвалаудан калган вакытта бәлки сиңа да укол кадарлар. Нишлисең бит, базар экономикасы. Әбирнә сез генә бала төреп бирәләр, аборт ясыйлар дигәнне ишеткәнегез бармы? Юктыр шул. Ишеттегез микән әле? Юк микән? Мискен. Закон бузучыларны әзерлекләүче милиционерлар бишәр, унар ел йорт салырга урын сорап, ялварып йөриләр. Җир юк имеш. Ә менә милиция бүлегенә каршы секретлы объект төзиләр. Бер дә урын юк дип тормаганнар. Дөресрәге, аның секретын белергә теләмәгән кешеләр генә белми. Анда район башлыгы һәм прокурор инде икенче йортларын тезеп бетереп баралар. Ә күрше урамда генераль директор һәм генерал булып бетмәгән директор икесенә бер урам ашып йорт төзеп яталар. Илшма исәбенә әлбәттә, бер урамга ике күренекле кеше йорт салсын да, ничек инде гади милиционерга урын калсын. Базар экономикасы бу. Закон кайда, законны күзәтүчеләр кайда дисезме? Закон күренекле кешеләрнең кесәсендә, ә законны күзәтүчеләр шуларның ишек төбендә нәрсәгәдер чиратта тора. Айнаткыч начальнигы бүлмәләргә ремонт өчен башкача чара калмагач, шул директорларның әллә генералына, әллә генерал булып җитмәгәненә мөрәҗәгать иткән. Ярдәм нигезендә безнең бүлмәләрдә сезнең эшчеләр бик еш куну сәбәпле сәкеләрне төзәтергә материаллар бирүгезне үтенәм дип, әллә айнаткыч бүрүзе базар экономикасыннан читтә калыр дип уйладыгызмы? Базарда йөреп, соңгы яңалыкны ишетми дә калгансыздыр. Безнең район башлыгы предприятиеларны, колхозларны штансыз калдырганын исәпкә алып, көн аралаш концерт һәм банкетлар ясап ятканы өчен медаль белән бүләкләгәннәр. Үрләтергә дә исәпләре бар икән диләр. Булмас, акылы такыр дисезме? Ә биле, сез аның билен күргәнегез булмагандыр. Банкетларга тиешле кешеләр чакырылып, тиешле бәя биреп киткәннәр ди инде. Анда бил хәтта лакиларда да бик сирәк шырый икән. Бер көн базар буйлап йөргәндә пенсия орта икән дигән хәбәр ишетеп калдым һәм социабиска йөгердем. Бабай, мәктәптә укыганда сезгә тифка каршы прививка ясаган булырга тиешле. Шуның справкасы кирәк. Ансыз пенсиягызны арттыра алмыйбыз дип кайтарып җибәрделәр. Менә шулай ул базар экономикасы. Телевизорыгызны ачып карагыз әле. Президент нәрсә сөйли? Экономика ширле, аны тирелтергә кирәк ди. Исегезгә төшерегез әле. 15 ел элек нәрсә дигән иде? Әйе, экономикабыз ширле, аны тирелтергә кирәк дигән иде. Базар экономикасы шундый була ул. Сүзләре бер үк, тик бәяләре генә төрле.